Роберт Миннулин тәмле кышыткан. Кышыткан салып пешерген ашны ниртәнгә. Юрий пешергәндер әле, мине кызып итәргә. Усы бер ни булмагандай, ашый кышыткан ашын. Ничек чакманingны, шуңарга җитми башым. Мин дә Юрий капкан идем. Чакмый телне кышыткан. Сыйлашы мине дә бигрәк тәмле кышыткан. Тыңламаган өчен мине бер чак кышыткан белән пешергән инде шул әни. Шуңа тәмен шәп беләм. Кызык булып китте әле, шуны искә төшергәч. Кышыткан да яшланган, тәмләнгән бит пешергәч.